Hayırlı günler, benim ismim Medile, men massajist. 3-nji iýek çykmasyny üçin hazır özübizge işlibиz massaj sirlerini aşırmak. Birinçi işitip bitlerimizni yuwabys. Andan soň moýun direlerin tynçlandyrabys. Şunuň üçin moýun direlerin kysabys. Трапеция мышцалары тынычлана. Жайлап кына декольте зонасын һәм муенны сыпырабыз. Кулларны шулай итәбез дә, иек мускулларын шулай кысабыз. Burun direlери, мышцалары аска төшә дә, ишенче иек барлыкка килә. Шуңа күрә түгәрәк хәрәкәт ясыйбыз. Аннары да шундый хәрәкәт эшләргә кирәк. Шундый хәрәкәтләрне 3-4 минут эшләргә кирәк. Üçinchi iýek tagyn bulmasyn üçin şoňa görä кисетный мышцаларына тонуска китерәбез. Şoňa görä şunuň üçin şunday hareketler işlerge kerek. Yüz muskullaryny tynçlandyrуу üçin awız içinden massaj yasarak kerek, түгәрәк hareketler bilen. Şonuň üçin bizge перчаткалар kerek. Massaj yasaganda ağız içinde terler sezersiz. Şularını ышкырга керек. Ул гадәти хондроз. Тагын bir күнүгү йылмаясыз, ләкин кулларыгыз белән йылмайырга ирек бирегез. Шулай 3 мәртәбә эшләргә кирәк. Һәр массажны зафиксировать иттереп торырга кирәк. Үзебезне тынычландырабыз. Биткә массаж ясаганда төрле майларны кулланырга мөмкин. Ләкин миндаль майын кулланырга рөхсәт ителми, чөнки биткә җыннар үсә. Матур булыгыз.